Әмирхан Еники. Әжәл дигәнең. Әйе, каян килә бу әжәл дигәнең? Кеше аны үзе чакырып китерәме? Әллә чакырмасаң да килеп җитәме ул? Кутылып булмый аңардан. Әллә бер эләктереп алса, ышкынып булмыймы? Юк, чынлап та нәрсә ул серле хәтәр сүз әжәл дигәнең? Пләтән башындагы втор-сырье алачыгы янына күрше тирәдән чыгып утырган бер ише агайыны арасында бүген сүз нәкъ шул турыда бара. Сүзне кем нәрсәдән башлап җибәргәндер? Анысы нәмәгълүм. Хәзер исә алачык күләгәсенә чүгәләшкән агайларга втор-сырье приемщигы Кыддус әжәл мәсьәләсендә бик гыйбрәтле бер кыйсса сөйләп утыра. Сез агайны теге Фәхри картны беләсездер инде. Кайсы Фәхри имеш тагын? Әлеге миңа утил җыеп китерүче озын шадра картны әйтәмләсә. Ак кымастында Шүкет Ибраилар белән бер ишек алдында тора. Малайы да бар, сәхәт, шофер, сың. Әйе белдек, хуш сөйлә диештеләр агайлар. Бусагада утырган Кыддус башта ике аягы арасына төкереп папиросын сүндерде, җилле генә чиртеп җибәрде, шуннан соң ашыкмыйча, тәмләп кенә төп вакыйганың үзен сөйләргә кереште. Балтыр булды бу хәл. Шулай көннәрдән бер көнне минем янга Фәхри карт килеп чыкты. Мин тышта ларек тирәсен сыбырып йөри идем. Килде бу, сәлам-фәлән юк, таягын җиргә терәп, миңа тик карап тора бу. Нихәл Фәхри абзый, мин әйтәм. Бу арада күренмисең, товар да китергәнең юк. Нишләп кенә йөрисең, мин әйтәм. Дәшми карт. Сүзәргә җыенган үгез төсле башын иебрәк басып тора да тора. Карыйм мин моңа, әллә ничек кенә шунда. Йөзе дә агарынган, күзләре дә акайган, мыегы да сәлперәеп төшкән моның. Ни булды Фәхри абзый? Әллә авырыйсыңмы, мин әйтәм? Шуннан бу тирә ягына каранып алды да, әкрен генә әйтеп куйды. Әйдә, эшкә керик әле, шунда мин сиңа әйтермен ни булганын. Кердек. Шүпрәкләр тутырып куйган бер капчык өстенә утырды бу. Миңа да якынрак утырырга кушты. Шуннан соң таягын бераз ышкып торды да, кинәт кенә миңа таба иелде бу. Иң әвәлтен Кыддус энем, ант итте. Мин аптырап киттем. Нинди ант ул? Нәрсә өчен, мин әйтәм? Хәзер мин сөйләгәннәрне берәүгә дә әйтмәм дип ант ит. Я, Алла исеме белән ант ит. Мин сиңа бик зур серемне ачам хәзер ди. Куй әле Фәхри абзый, мин ант итә белмим. Сөйләсәң былай гына сөйлә, сөйләмәсәң хош, мин әйтәм. Юк, сөйлим ди, сөйләмичә кала алмыйм ди. Тик син хайван булма, кеше бул ди, давай ант ит. Менә терәгенәсе, үзми дә куймый бит бу үзенең антын. Шүт талашып китмәдек. Ахырда, әйдә картның күңеле булсын дип, мин, валлаһи биллаһи, торган урынымда яшен суксын, җир йотсын дип түзеп киткән булдым. Шуннан соң бу миңа тагы да иелә төшеп, пышылдап кына әйтте. Мин хәзинә таптым. Хәзинә? Әйе, хәзинә. Нинди хәзинә? Нинди хәзинә икәнен хәзер белерсең ди бу. Үзе агарынган күзләре белән ашарга җыенгандай миңа тик карап тора. Түзмәдем. Сөйләсәң тизрәк сөйлә, мин әйтәм. Нишу, мин әйтәм, монда кешенең нервысы белән уйнарга. Шуннан Фәхри абзый торып, ишектән башын тыгып, урамга бер карап алды да, яңадан кап өстенә утырып, пышылдап кына сөйли башлады. Сөйләгәндә үзе һаман минем якамнан борып тота. Прямо менә буа язды. Тыңла син. Әйбәтләп ике колагың белән дә тыңла, яме? Шулай. Атна кич иртәнге чәйдән соң капчыгымны култык астына кыстырдым да, Бакалтай ягына чыгып киттем. Ул тирәләрдә ниләр бар икән дип бер йөреп кайтасым килде. Үзең беләсең, Кыддус, шәһәр эчендә хәзер чүпрәктә, сөяктә алай бик аунап ятмый. Малай салай җыеп бетерә. Әмма ләкин шәһәр чубын Бакалтайга да күптән чыгармыйлар икән. Бардым, йөрдем, бер ни тапмыйча кире борылдым. Бер сай чыкыр буйлап кайтып киләм. Эссе, бөрку, тузан. Ни тарган сиңа, карт дүрәккә, мондый көнне эт шикелле телеңне сәлендереп йөрергә дип, үземне эчемнән бер туктамый сүгәм.
Менә бит ул, әдәм баласының суқырлыгы. Ходай Тәгалә үзе мине Бакалтай тарафларына юнәлдергәндер. Әмин. Туктале, Кыддус, авызыңны йырма әле син. Әүвәле тыңла син, тыңла. Алланың дәргахыннан сүрелгән бәндә. Зиһенемне чуалтасың. Ни әйтмәкче идем әле? Әйе. Менә шул. Бара торгач, карт кешене беләсең. Кысталдым да шөкргә төштем. Җиңелгә генә. Инде шуннан аяклардагы тузан үләндә бераз ышкылсын әле дип шөкр төбеннән киттем. 20-30 адымда китмәгәнмендер, хикмәти Хода таягым бер каты әйбергә төртелде. Тукта, юри генә шакып караган булдым, таш түгел, тимер бу. Шуннан нәрсә икән соң бу дип таягым белән читләрен тырнаштыра башладым. Ул да булмады, бер тимер тартмамы, сандыкмы кебек нәрсәнең почмагы күренде. Тукта, мин әйтәм, хикмәтле әйбергә охшый бит бу. Әйбәтрәк карыйм әле, мин әйтәм. Бисмилла әйтеп, тезләндем дә таягымның очы белән моны як-ягыннан әйләндереп казырга тотындым. Зур нәрсә түгел икән. Азрак казыгач та тоткалы бер башы килеп тә чыкты. Моны күргәч, йөрәгем дөп-дөп тибә, кулым калтырый башлады. Я Алла, я Мәүлә, мин әйтәм, ярдәмеңнән ташлама, куәт кенә бирә күр. Әмирхан Еники. Әҗәл дигәнең. Тыңлыйсыңмы син, Кыддус? Тыңла, туган, тыңла. Казый торгач, моның астына да җиттем. Икенче башында туфрактан арчыдым. Кирелеп бер тын алдым. Шуннан соң, әгүзу бисмилла әйтеп, тоткасыннан тартып чыгардым мин моны. Үләт кыргыры нәрсә. Күптән ятасың ахыры. Бөтенләй тутыгып биткәнсең икән. Нәрсә дисеңме? Бәй, әйтмәдемме ни әле? Тимер сандык инде, җаным бәгырем, тимер сандык. Күтәреп карыйм, шактый авыр үзе. Хода ырган нәрсә. Бикле. Алай-былай гына ачарлык түгел. Шөкер төбендә әллә нишләтеп булмый, тиз генә капчыкны сүттем дә салдым мин моны капчык эченә. Инде кая илтергә? Уйланып тордым да өйгә алып кайтырга булдым. Аулак урамнардан мыштым гына тирләп пешеп кайтып җиттем. Ярый әле, малай белән килен эштәләр. Өйдә берәү дә юк. Алланың рәхмәте белән барысы да җай килеп кенә тора. Утынлыктан балта алып кирдем дә, эштән бикләнеп, идәнгә тезләнеп, сандыкны ачарга булдым. Башта иске ачкычлар белән мәтәштереп карадым. Булмый, биге тутыгы биткән. Аннары балтага тотындым. Кыддус, тыңла син, атаңа наләт. Сандыкны әйләндергән, тулгандырган сайын эчендә нәрсәдер шалтыр да шултыр йөри. Бар, мин әйтәм, монда хикмәтләр бар. Азапланып, кара тиргә батып, эт булып беттем. Ахырда кайыргалый, суккалый торгач, ашылып китте бит бу иблис тартмасы. Я Алла, я Мәүлә, я Кадир. Күреп шаклар гына каттым да калдым. Сандык эче тулы алтын тәңкә. Син беләсеңме, Кыддус, алтынның нәрсә икәнен? Тешеңә кергәне бармы? Син йолкыш, үтил шүбе, хәерче тәресе. Тәүбә, ашуланма, туган, иблис телемне бутый. Менә шул, туп тулы алтын тәңкә. Уч төбе хәтлеләре дә бар, бармак битедәй кичкенәләре дә бар. Төрлесеннән, кайсында Әби патша сүрәте, кайсында Питер сүрәте, Александрники дә, әл-хасил бөтен патша җәнәпләренең сүрәтләре бар. Тәңкәләрне бер уч тутырып алдым да түзмәдем. Җылап та, көлеп тә җибәрдем. Утилщик Фәхри кулында хәзинәкәй, хәзинә бану сылуым иркәм. Тукта, нәрсә син миңа күзләреңне акайттың? Матри, ату мин, кайда, синең башлап куйганың була торган иде. Сырлы стаканыңны тутырып бир әле. Киптем. Карт белеп сорый. Минем шкафтан бер дә üzülми ул. Тиз генә салып бирдем моңа. Залпым эчте бу. Мин аңа йылышып, ипләп кенә сорыйм. Фәхри абзый,
Әйтші бәгірім, нишлеттің син аны? Қая қойдың? Білесің келеміні мүртәдді қарт бармақ янап. Яғы инді, білмегіне тұралы, әмі? Зірәге нәфісіңні сузма. Бик ирақ жидым мен аны. Ай-хай ирақ, иблис өзі де таба алмас. Илләмәгәр, шулай да мен мінә сиңа келдім әлі. Син керексің миңа. Сандық турында біреу дә білмей, хәтта малай белән киленгә дә әйтмәдім. Білмәссің, бұл заман яшьләрен тутарлар да, жәвит итәрләр. Менә беренче башлап әйтуім сиңа гына. Аңлыйсыңмы шуны, сиңа гына? Дөньяда бүтән берәү дә белергә тиеш түгел. Ишетсен колагың, ләхет бул, ярыймы? Сиңа әйтуім менә ни өчен? Тәңкәләрне акрынлап тәгәрәтергә кирәк. Аңлыйсыңмы? Вәт син миңа шул эштә булыш. Мин сине буш итмәм, өлеш чыгарырмын. Күпме имеш? Мондый эштә күпме дип сорап тормыйлар, дүрәк. Баш өсте Фәхретдин абзыкаем дип урталай бөгеләләр. Аңладыңмы? Аңладым, Фәхри абзыкаем. Аңласаң менә шул. Давай, Аллага тапшырып кыймылдый башла. Синең монда шупшар уясында нишләп ятканыңны күрүче булмас шәт. Әмма шулай да сак бул. Белер-белмәс кешегә эш кындырсаң, бугазыңнан алырмын. Ярар. Мин киттем. Безнең монда сөйләшкәнне ай күрде, кояш алды, яме? Аллага тапшырдык, 1-4-5 көннән тагын әйләнермен. Шулай диде дә Фәхри абзыкаем, танавын битен пинжәк чабуы белән сөрткәләп, ава түнә ларёктан чыгып та китте. Мин ни? Баскан җиремдә авызымны ачып багана шикелле каттым да калдым. Әмирхан Еники. Әҗәл дигәнең. Хош, дип сузды тыңлап утыручыларның берсе. Әҗәл кайда? Әҗәл юк бит әле монда. Тукта, сабыр итсеңгә табый, хәзер әҗәле дә булыр, диде Кыттус, сәер генә аркасын уйнаткалап. Иң элек шуны әйтим әле. Карт чыгып киткәч тә, мин ни сәбәптәндер кашына башладым. Бүтән җирем кычыта бит, түзәрлек кенә дә түгел. Ике кулым алмаш-тилмәш йөреп кенә тора. Үзем һаман уйланам. Нәрсә сөйләп китте соң әле бу карт? Сандык диде, алтын диде. Саташып кына йөрми микән хыялга сабышып? Әгәр дә мәгәр шын була калса, нишләтергә соң аның ул сандыгын? Барып җәвит итәргә мәллә үзен? 2 көн баш ваттым. 2 көн кыршаңгы тайдай кашындым. 3нче көннең иртәсендә картның малае Сәхәп шофер минем алачыкка йөгереп килде. Төсе битте кашкан малайның. Кыддус абый диде бу, әти үлеп китте бит әле. Нишлибез? Мин балык шикелле авызымны ачтым да калдым. Телем аңкавыма ябышты. Ничек ул алай дип кенә пышылдап алдым. Шулай инде ди Сәхәп җилкәсен җыерып. Кичтән күкрәген уып ыңгырашып ятты да таң алдыннан ияк тә какты ди. Врач та чакыртырга өлгермәдек ди. Шуннан кинәт кычкырып җибәрүемне үзем дә сизми калдым. Сандык, мин әйтәм, хазинә. Сәхәп күзләрен шикләүктәй түгәрәкләндереп, миңа карап тора. Нинди сандык? Нинди хазинә ул? Без бер нәрсә дә белмибез ди. Соң мин әйтәм, әтиең карт үләр алдыннан саташып кына булса да әйтеп ташламадымы ни? Юк, әйтмәде ди Сәхәп, башын селкеп. Тик үләр алдыннан әти ни өчендер сезне генә телгә алды ди. Я, нәрсә дип? Нәрсә дипме? Шулай төнлә белән бу мәрхүм 1-2 тапкыр кинәт урыныннан йолкынып, Каддус матри, Каддус атаңа наләт, авызыңнан ычкындырасы булма дип кычкырды да хәлсезләнеп кире түшәгенә ауды. Без берни дә аңламадык, саташа бу дип кенә уйладык. Шуннан соң инде узак та тормады. Мин тез буыннарым йомшарып бусагага утырдым. Фәхри абзыкаем дим. Күкрәгемне тырнап, хазинә түгел, үз башыңа әҗәл генә тапкансың икән син.
әҗәл генә. Тик менә кайда гына яшереп калдырдың икән син ул тимер сандыкны, чулкынган карт. Кыддус кинәт кенә сөйләвеннән туктады да, ашыгып, ике ботын ышкырга тотынды. Кемдер шунда аңардан сорап куйды. Кашыну бетмәдеме әле? Кыддус сораучыга җәһәт кенә ачулы бер караш ташлады. Бетте. Ник бетмәсен? Шунда ук бетте. Карт та юк, хәзинә дә юк. Ни пычагыма кашынырга? Агайлар башларын каккалап, авызларын кыймылдаткалап, сүз әйтергә ашыкмыйча, бераз фикер җыеп утырдылар. Аннары берсе җиңел генә сулап әйтеп куйды. Алай, бишара картның әҗәле хәзинәдән булган икән. Хәзинә табарга ярамый икән бу заманда. Икенчесе шунда ук аңа каршы төште. Ник ярамасын? Хәзинәне аны табарга ярый, тик тапканыңны кешегә генә әйтергә ярамый. Ват әҗәлнең сәбәбе нәрсәдә? Бүтәннәр үз сүзләрен әйтергә ашыкмадылар. Бу ике фикернең кайсына кушылырга? Шул хакта уйлыйлар иде әле алар. Искәндәр Хәйруллин укыды.